Суфия Каюмова Садреддинова Нурлатның Кычытканна авылы кызы. 14 яшеннән читтә гомер кичерә. Башта Ташкентта яши. Карагандага күчкәненә дә инде күптәннән. Зәйтүнә исемле татар-башкорт милли мәдәният үзәген җитәкли. Безнең төшерү төркеме аны очраклы рәвештә Семейда узган Иртыш моңнары халыкара татар сәнгате фестивалендә очратты. Чит җирләрдә яшәүләре кыен, конечно. Несең дә үзеңнең туган җирең түгел, үзеңнең татар телеңне, үзеңнең бөтен табигатыңны күреп яшәүләре бик сагынып кайтабыз. Урманнарны күрәсе килеп, елгаларыбызны күрәсе килеп, безнең бит монда Казакстанда аны хәтерләтеп урманнар да юк, елгалар да юк, кыйнырга да эзләп йөрибез. Шунда һәр елны кайтабыз, тырышабыз, бөтен тырышлыгыбызны җыеп, бөтен көчебезне җыеп, һәр елны иншаллага кайтам хәзер. Элек гел көчәткәнга кайта идем әни исән булганда. Казакстан татар диаспорасы саны буенча чит илдә икенче урында. Биредә Казан, Уфа, Касыйм татарлары, Нижгар һәм Саратов мишәрләре яши. Казак җирләре аларны төп халыкның яхшы мөгамәләсе, тел якынлыгы бердәм дин белән җәлеп иткәндер мөгаен. Семейдәге кешеләр бигрәк тату яшиләр. Бик спокойный, уманный безнең кешеләр. Татарский край дигән атаган район бар, шул yerдә мин яшим. Уже 45 елдан артык семьялы булдым. Балаларыбыз шунда туды, үсте, шунда укыдылар. Казакстан татарлары цивилизацияны бәйләүче халык. БДБ илләрендәге бердән-бер сәнгать мәктәбе бары Семейда гына. Аның алыштыргысы җитәкчесе республикада беренчеләрдән булып уешкан өлкә татар иҗтимагый үзәге җитәкчесе Габдулхак Ахунҗановны биредә татар халкының чын патриоты диләр. Аның җитәкчелегендәге хор коллективының даны Казакстаннан читкә дә таралган. Мин уйлыйм, җмак булса менә ушында хәзер ул. Табигатьнең йөзендә дип әйтергә була. Бер жактан Иртыш чага, икенчедән Семипалатинка, шуның уртасында утырау. Без горурланабыз. Казак тамырларыбыз гына түгел, туганнар да хәзер. Кемнеңдер баласы кызы кияүгә чыккан, кемдер Казактан алган. Казакстан белән 5000 татары булган Кытайны 500 чакрым ара айырып тора. Казакстан татарлары чик артындагы милләттәшләребез белән тыгыз элемтәдә яши. Җырчы Шадия Шамилне Семейда таныйлар. Татар җанлы ханым үз милләте белән горурланып яши. Үзе генә түгел 11 яшьлек кызы да татарча үздереп җырлый икән. Без Кытайча укыдык, Кытайча укыдык. Бірақ та без әти-әниләребез көйдә безгә татарча сөйли. Бездә Кытайдагы һәр милләт эчендә иң мәдәниятле милләт дип атала татарлар. Биреп исәләр, ушу Кытайда беренче урында тора персонажда. Бик аз, бірақ та бик мәдәниятле бер казан тамакның эчендә кушылган кашык туз дип әйтелә. Тәм кергезә. Татарлар Казак җирендә үзләрен төп халык белән бер дәрәҗәдә тулы хокуклы итеп тоялар. Татар телендә нәшр ителүче Җиде Пулат татарлары исемле гәҗит, Эш татар халык коллективы, истәлек фольклор этнография, Иртыш моңнары һәм Илһам халык ансамбльләре, Гөрләү балалар вокал төркеме, Туган тел музыка һәм Аккалфа хатын-кызлар клублары, дин өйрәнү буенча якшәмбе мәктәбе, күп санлы мәчетләр, булар барысы да татар телен саклап калу, милли мәдәният, гореф-гадәтләрне үстерүгә хезмәт итә. Татар слободасы бар. Өлкә край тарихи музейында татарлар тормышына багышланган тулы бер бүлек ачылган. Әлеге фактлар төп халык белән татарларның уртак тел табып гомер кичерүе турында сөйли. Мы здесь чувствуем себя дома. Это наш дом. Без үзебезне үз өебездәгечә хис итәбез. Бу безнең йорт, бу безнең җир. Монда ата-бабаларыбыз яшәгән, әти-әниләребез җирләнгән. Без монда яшәүебезгә шатланабыз. Рафаил Хажипов Семей шәһәренең эре эшмәкәре. Төрле чорларда өлкә шәһәр депутаты итеп сайланган. Чыгышы белән Казаннан татар милләт дип мөселман кардәшләребезне бер йодрыкка туплап яшәүче шәхес ул. Рафаил Хажипов Сабантуй һәм башка милли чараларның башында торучы кешеләрнең берсе. Рафаил Хажипов ел саен ушы менә Сабантуй үткәзгән вакытларда бик күп хезмәтләр үткәзә. Ул үз акчаларны татар сабантуйларына менә ушы әйтәбез киез өйләр, йортлар кырып, үлкән авыллар корып, шуларны үзе үткәзә. Ул кеше бик шундай күңелле кеше, үзенең җанында җегетләрнең бәрен җыйный, безнең җегетләрнең бәрендә бик йомшак кеше.
Шул кешенең әйтәм мин шул кешенең аркасында безнең менә җегетләр оешып, эшмәкәрләр дип әйтәбез. Эшмәкәрләрне оештырып, үзебез менә Казан дигән эшмәкәрләр оешмасын курдык. Семейда татар дип янып яшәүчеләр байтак. Шуңа да алар тарихи ватандашларын да колач җәеп каршы алалар. Очень близким нам казахам, которым мы очень уважаем, очень любим. Поэтому хочу поблагодарить вас за очень теплый прием. Вы старались, сделали все для того, чтобы как-то поддержать ваш Сабантуй, чтобы она была интереснее, чтобы она была веселой. Мы живем очень хорошо. Национальный Без яхшы яшибез, милли мәсьәләләр юк. Татарларны монда хөрмәт итәләр, бәялиләр. с нами все считают. Казахстанның демократик законнары, җәмгыятьнең толерантлы традицияләре, 130 милләт вәкилен берләштергән республикада халыкларның дуст тату яшәве алшартты. Миграция агымының аз булуы да шуның нәтиҗәсе.